Быйыл беренче тапкыр Заречныйда мөселман лагере оештырылды. Дөресрәге бу 19 кыз һәм 20 малайдан торган 2 отряд. Өйрәтәбез намаз укырга, ничек дөрес тәһарәт алырга, ничек дөрес намаз укытырга. Шул ук вакытта инде балаларны ял иттерергә дә өлгерәләр, күңелле уеннар оештырабыз, күмәк бергә матур итеп уйныйлар, әдәп, әхлакны өйрәтәбез. Кызларга бик ошый. Дини белем алу ислам дине нигезләрен төшенү белән бергә төрле чаралар белән баетылган лагерь тормышын бу көнне Иман нуры кичәсе тагы да җанландырып җибәрде. Бу чарада без вагазлар сөйләшәбез, аннары соң инде мөнәҗәтләр, нашидлар башкарачакбыз. Ягъни без динебезне вагазлар аша гына түгел, ә менә күркәм мөнәҗәтләр аша да җиткерергә ниятлибез. Һәм дә шулай ук инде шул чараның ахырында без балаларга викторина үткәрергә уйлыйбыз. Балаларыбызга инде төрле дини сораулар бирәчәкбез. Кемнәр инде матур җаваплар бирәчәк, без аларга инде бүләкләр әзерләдек. Иман нуры кичәсенә ял итүче балаларның әти-әниләре дә чакырылы иде. Һәм әйтергә кирәк, алар лагерьдагы шартлардан бик канәгать калды. Телефонда сөйләшеп торабыз балалар белән, барысы тәртиптә, бер дә зарланмыйлар балалар. Аларның весь тәртипләре, көн тәртипләре как-то организованный булынган, намаз укыйлар. Организованный үзләренең конкурслары бармына биергә өйрәтәләр. Миңа бу лагерь ошый. Без анда намаз укырга өйрәтәләр. Укытучы апалар төрле әйберләр сөйлиләр. Без аларны бик тыңлыйбыз. Мин монда килгәнемә бик шатланам. Моңа кадәр мөселман лагерьлары мәчет каршында яки мәктәп яны лагере буларак кына оештырылып килде. Быел балаларны табигать кочагында рәхәтләнеп ял иттерү мөмкинлеге булдырган өчен оештыручылар район җитәкчелегенә рәхмәтле. Тәҗрибә алабыз, икенче елга алабызса күбрәк балаларны җыеп, Бәлки лагерны тулысы белән бөтенләй мөселман лагерына бер потокны оештырып җибәрәбез. Мөселман отрядына йөрүче балаларны әле язучылар, тарихчылар белән очрашулар, туган көн мәҗлесләре, саубуллашу кичәләре көтә. Алда 2 атналык файдалы һәм кызыклы ял бар.